Үйлену дегене бір не қадар нужа ол. Бигерәк тә еш чакта. Үйленген елны синең хәзер беренче булып бала туарга тора име. Бала тудымы син әзерлек ни кадәр проблема бала туу белән. Аннан соң фатирыңны кийсең бар. Ни кадәр проблема өстәлә. Хәзер син икеләтә эшләргә тиеш. Чөнки синең бу баланы үстергән арада хатының да ошатасы бар. Әләнең туганнары килә әйбәттәге. Син гомумән тормышны бару 2 тапкыр артыграк мәшәкатьләнә. Кем ярата хәзер нужа күрүне? Безнең буын чыныккан. Без эшләп кенә үскән балалар, әйме? Biz инде хатын айырдан да курыкмадык, алимент төлөдән дә курыкмадык. Хәзер нужа күрәсе килми кешенең. Шуңа күрә ул кызыгын тапкан үзенә күрә генә әйме. Ашарына бараның. Әнисе әтисәнең пенсия ала матургына әйме. Шул җитә аларга әйбәт. Авыл җирендә булса бигәр син авыл җире дип сорыйсың әйме. Авыл җирендә берәңгесе бар, ите үсеп тора шунда кергәнә, елга бер тапкыр барып печән чабып кайтсаң шунда әйме. Фураж алсаң генә бара кергәнә, ашарына бар. Хатын кызның мәсьәләсендә ул я Казанга барып күңел ачып кайта ул, я авылның бер пишмагында шул кияүгә чагым өчен тиккән, чыгасы килмәгән хатын кызлар була. Миңа калса бу бик зыянлы тенденция бара җәмгыятьтә безнең бер котышкыч. Моны хөкүмәт карарлары белән коткарып булмый. Күпме генә карар чыгарсаң да ул көйләмәй инде барыбер. Аны хәт өйләнмәгәнчә алиментка куй акча түләтиме заманда бар, бизнес дигән налог түләтү. Аларның хәзер ул налог белән дә куркытып булмый, түли алмый ул аны. Ул кредитын да түли алмый. Шуңа күрә халык нужа күрәсе килми хәзер. Рәхәттә генә җөрис килә.